Bu очрашуның төп максаты татар яшьләрен берләштерү. Ягъни мин үземнең чыгышымда әйтә башлаган идем, татарларның үсеше дин белән чагылган. Ягъни дин булмаса, татар халкы булмас иде. Менә шушы татар җәмәгатьчелеген үзебезгә тартып, татар яшьләрен үзебезгә тартып, шушы динебезне, милләтебезне аларга ирештереп, аңлатып, безнең бит инде яшьләребезнең күбесе үзе татар булып, татар телен дә белмиләр. Татарча сөйләшә дә белмиләр, аралаша да белмиләр, динен дә, динен дә белмиләр. Безнең максатыбыз әз генә булса да, шушы яшьләр белән элемтәдә булып, безнең динебез бар икән, милләтебез бар икән, шуның турында искә төшереп, һәм дә инде киләчәктә менә шушындый очрашуларны дәвамлы булса иде дип, менә теләп калабыз. Һәм аның максаты, мин сезгә әйтеп киттем, яшьләр арасында менә яңадан үзләренең теленә мәхәббәт кайсын өчен. Чөнки күп кеше уйлый, нәрсәгә кирәк инде ул татар теле? Рус теле белән дә яшәп була дип уйлыйлар. Юк, татар телен үстерергә кирәк. Бүгенге көндә татар теле Россиядә икенче тел дип санала. Күп кенә галимнәр, безнең татар галимнәребез, бөтен галәмгә, бөтен дөньяга дан булдылар. Ни өчен без ул исемебезне кайтармаска тиеш? Менә шушы татар халкының абруен без кире кайтарырга тиеш. Менә шушында төп максатыбыз шунда. Яшьләребезне гыйлемгә, яшьләребезне динебезгә һәм милләтебезгә кайтуда зур эш алып барырга кирәк дип уйлыйм мин. Гадәттә без җыябыз татар җәмәгатьчелеген. Студентлар, төрле яшьләр, татарлар булырга тиеш инде алар. Урыслар килсә дә ярый, татарча белсәләр. Татар телендә сөйләшүче, татар телендә аралашучы кеше булса хәерлерәк. Чөнки бөтен җир, күпме мәчетләргә карасаң, бөтен җирдә вәгазны рус телендә сөйлиләр. Аралашуда урамда һаман русча. Татар аралашуы бетеп килә. Менә шушы күңелебезне әлбәттә әзрәк борчый, һәм менә шу татар аралашуын тагында татарча аралашу, татарча сөйләшү, безнең татарча яшәү дип әйтергә кирәк. Элек бит инде акция бар, татарча яратам, татарча сөйләшәм, татарча яшим дигән. Менә шушы акцияне кире кайтарырга иде бездә. Ягъни сөйләшсеннәр татарча, аралашсыннар, яшәсеннәр, яратсыннар татар телен. Менә мин дә бит татар телен белмидер идем. Сезнең өчен генә әйтәм. Өйрәндем бит. Була, иншалла, минемчә. Татар телен яраткач, аны өйрәнеп була. Татар теленең бик берничә ягы бар аны. Аны өйрәнгән кеше башка телгә, ягъни башка телләрне өйрәнүдә бик җиңел була. Шул ук фарсы теле, шул гарәп теле, шул түрк теле, һәм башка төрки телләр.